Исәмесез, Яңа Гасыр каналы эфирын адымнар дәвам итә. Студияда Айзат Шаймарданов. Чыгарылышның төп темалары. Эшче һөнәрләр чемпионаты, алтын куллы егетләргә алтын медальләр, югары пробага кадәр аларның осталыгын кем шомарта? Балалар бөтен Россиядан безгә киләләр. Сәяси мәйданда тамаша, төп рольне башкаручы Собчактан тамашачы сайлаучы ни көтә? Тагын бер хаос, фарс, мәгънәсезлек. Үстерүен үстерәсен җыеп алынуы шик астында, утыртканнан файда алырга кем комачаулый? Кукурузаның орлыкка алу влажности зуррак өлгермәс дип уйлыйбыз. Әлфия Агзалованы һәм җырларын сагынып, ни өчен ул көнне концерт сәхнәдән файга күчте. Костәннәр чыкты, инде җылыйсылар килеп. Казанда Татарстан данын бөтен дөньяга таныткан алтын куллы егетләребезне көтәләр. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре башкаласы Абу-Дабида эшче һөнәрләр чемпионатында 3 татарстанлы алтын һәм көмеш медаль яулады. Планета буенча җыелган яшьтәшләрен осталыкта уздырбалар иң булуын раслады. Тагын нәкъ 2 елдан бу ярышларны үзендә кабул итәчәк Татарстан өчен бу җитди җиңү. Хәзер ул сынауны, шартларны, технологияләрне күргән һәм өйрәнәчәк белгечләр бар. Ярышларның иң катлаулы мизгелләрен искә төшерик. Кулыннан эш килүче егетләр артында кем торуын барлый һәм иң мөһиме 2 елдан безне нинди халыкара чара көтә. Гөлназ Сайфетдинова. Менә ул алтын куллы егет кызлар Мәскәү аэропортындаларны зурлап каршы алалар. Төзәтә, кисә, җыя, пешерә, эшче һөнәрләрдә аларга тиңнәр юк. Команданың 58 вәкиле, шулар арасында 8 Татарстаннан. 2 көнлек аларның иң яхшы булуын Абу-Дабида WorldSkills'ның ябылу тантанасында игълан иттеләр. Вадим Поляков 9-нчы сыйныфтан соң Казан политехника куллиятендә белем ала. Инде бүген суыткыч һәм кондиционерлар белгече. Это годы тренировок, это работа на производстве, работа с тренерами, работа с экспертами. Спасибо большое моему эксперту, родителям, маме, папе. Республикадан тагын бер җиңү мобиль робототехника буенча көмеш медальләр аны Андрей Дюбанов һәм Павел Фадеев алды. Икесе дә Казан мәгълүмати технология куллияты студентлары. 4 көн дәвамында төрле мәйданнарда реаль эш шартларында осталык күрсәттеләр. Беседканы без 22 сәгатьтә җыеп чыгарга тиеш. Баштаның сызымын эшлибез, аннары шул сызымнар буенча детальләргә размерларын төшерәбез һәм җыябыз. Дөрес, барда җиңел генә бармый, техникада атыла, ияләнмәгән җиһаз белән дәшләргә туры килә. Ул ияләшмәгән анарга. Җаңа төрле инструментка эшләргә, ул бит үзеңдә инструмент матык кулга жата. Жаңа матык масын кулга тотасың, ул андый түгел. Төзүчеләр чын төзелеш станоклары янында, пешекчеләр ресторан кухнясында. Барлыгы 1200 катнашучы. Алардан да күбрәк экспертлар. 76 илдән, 50дән артык компетенция. Волонтерлар да соллы тәҗрибә туплады. Мы подготовили все материалы. Без барлык материалны әзерләдек, кемгә нинди ярдәм кирәк булыштык, экспертлар белән дә бергә эшләдек. Бу кичкенә генә буз сарайының моделе. Менә монда буз тулып ката. Бу буз астындагы шул бакыр трубкалар берәр кеше берәр җирне бурып куяда, ул шул эшләмәгән әйберне табып, аны ремонтларга тиеш. Алтын алган Вадим менә шушы станок артында әзерләнә. КНИТУ студенты Техвент оешмасында алыштыргысыз хезмәткәр. Кайтуын көтәләр. Ул җегетне күптән күреп бәяләдек инде. Аның үзенә күрә менә максат куеп, шуңа баруы безгә бик ошады. 19-нчы елда Вадим үзенең яше аркасында катнаша алмаячак. Әмма ләкин без монда практика бар, ул шәкертләр үстерү. Вадим беренче чыныгу алган политехника куллияты да бүген шулай ук чемпионатка кадрлар әзерләү мәйданы. Ежедневные тренировки. Көн сайын шөгыльләнергә кирәк, шул вакытта гына яхшы кадрлар әзерли алачакбыз. Әле тәҗрибә җитеп бетмәем. Чемпионатның таләпләрен, биремнәрен аңлап, тиз һәм сыйфатлы эшли белә торган егет-кызлар тәрбияләү безнең бурыч шул. Әзерлек әле Казан чемпионатта катнашырга гариза биргәнче үк башлана. Республикада ресурс үзәкләре төзү программасы булдырыла. Хәзер бездә алар 20, бу санны 25-кә җиткерәчәкләр. Бөтен Россиядан безгә киләләр. Архангельская область, Краснодарский край, Воронежская область, Удмуртия, Кировская область. Күзаллау бар, үзең барып күрү бөтенләй икенче. Гарәп Әмирлекләрендә безнең делегация шундый тәҗрибә туплады. Президент шәхсән үзе ярыш мәйданнарын карый, волонтерлар белән аралаша, кулыннан телефонын төшерми, һәр нәрсәне фотога төшереп бара. Соңрак булар кирәк булачак. Барсын да күрсәтәләр, аңлаталар. Мы сейчас смотрим те особенности, которые надо учесть по высоте временных сооружений. У нас пока было запланировано несколько ниже, мы
учтем. Ну и многие детали, которые сегодня мы здесь увидели, они будут полезны. Казанда кунакларны ничек каршы алырлар? Моны инде гарәп әмирлекләрендә үк күрергә була иде. Gününe 4 zor gıbediye, 100 pişmak, 100 bükken pişirəbiz. Barısı da bek yaratalar bizning milliyatlarыбызны. Башкалада чемпионатның бердән-бер әзер булмаган бинасы, ул да булса ярышларның төп объекты. Казан Экспо 2019 елның маенда кулланышка тапшырылырга тиеш. Хәзер анда эш кайный. Единственное, чего у нас не хватало, это... Безгә шушындый конкурс мәйданнарын төзү буенча тәҗрибә генә җитми иде. Аның үз техникасы, куркынычсызлык кагыйдәләре, сәнәгать павильоннары, югары технологияле җиһазы без оештыручылар белән бергә күзәттек. Чемпионат әлеме Казан мэры кулында әзерлек өчен 2 ел бар. Перед нами очередная большая задача провести его на должном уровне, но это ни с чем... Это новое, в Казани этого еще не было. 2019 елда Казан 1000 ярым катнашучыны кабул итәчәк. Дөнья буйлап әйләнеп чыккан әлем дә шул вакытта гына башкалага килеп җитәргә тиеш. Ул чакта инде Россия командасыннан тагын да яхшы нәтиҗәләр көтәләр. Чемпионат үтә дә китә, ә чын осталар гел кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Лина Зиннатуллина, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Татарстан, Яңа гасыр каналы. Авыл хезмәтчәннәренең һөнәри осталыгы бу көннәрдә кырларда сынала. Монда сынау калып җитешә торган культураларны җыялар. Югалтуларсыз булмас кебек хорлыкка дигән кукуруз өлгерми. Көнбагыштан да уңыш көтелгән кадәр үк булмаячак. Быел табышка өметләнеп аны узган елга караганда да күбрәк чәчләр. Аның каравы шикәр чигендере мулдан кәбестә дә куандыра. Гүзәл Алимова басуга чыгып муллыкны күрде. Аны урнаштыру проблемалары белән дә танышты. Биреле хуҗалыгы басуында чаш-чыж иткән тавышлар гына. Тәҗрибәле авыл апалары кәбестә кисә, куллары кулга иярми, һәр нәрсәнең үз сере. Пычакны үзебез ясатабыз. Кисәргә җайлы булсын өчен. Хуҗалыкта 45 гектарга кәбестә утырткан булганнар. Салкыннарга кадәр өлгерү өчен аяк асты бик юеш булса да эшлиләр. Полиэтилен пакетлар да ярап куя. Именно искусственно жабыштырып куябыз, шуны полиэтилен җабыз. Нәрсәгә ул алай? Чәч жабыштырмаса. Яшелчә үстерүчеләр, авыл советлары, бюджет учреждениялары, вуз һәм техникум студентлары барсы да уңыш җыя. 4 сәгать эшләгәнгә 250 сум акча түлибез диләр. Өлкәннәргә мәктәп укучылары да булыша. Термостан кайнар чәй һәм бутерброд. Без килгәндә аларның тамак ялгарга туктаган чагы иде. Укучылар эшләгән өчен ашханәләренә яшелчә бирәләр. Бу да зур файда. Авыл балалары зарланмый. Бик арбыбыз инде, тумыйбыз да, без бит эшлибез. Монда бастырырга ярамый. Бирдә гектарыннан 1000 центнердан артык уңыш чыга. Әлеге басуда хәзер кәбестәнең Зенон дигән сортын җыялар. Бу кышка саклауга куя торган сорт. Кәбестә уңышы быел айруча яхшы булган. Алар барсы да бер зурлыкта 2-3 килограмм булып үскәннәр. Кәбестәне кул белән дә тиеләр, җайлылык өчен чылбыр булып та тезелеп басканнар. Тик булай эшләгәндә кәбестә бәрелә. Шуңа махсус техника, тиеткечләр ярдәмгә килә. Саклана торган кәбестә бик тыгыз була инде. Шундый белән дә ул саклана инде. Тызый торган сортлар әзрәк кенә бушрак була, җиңелрәк була, зуррак була инде, эше ак була. Кәбестәне саклау өчен 5 складлары бар. Яшелчәне шунда саталар. Алучы булганда урнаштыру ягында карыйлар. Бәхетле кибетләренә җибәрелә, тендерга куялар. Анда еш кына бюджет оешмалары ашханәләренә заказ була. 4 сумнан киметіп сата башлыйбыз икән, табышы безгә кимрәк кала инде. Но кышкы чиракларда инде кәбестә без сатабыз 7 сум, 8 сумга хәтле менгән вакытлар узган ел бар иде. Температура тәүлек дәвамында 2 градустан төшмәсә, кәбестә эшеми. Шуңа хуҗалыктагылар хәзер калган 16 гектардан уңышны җыеп алу өчен бөтен көчен куя. 4-5 көн эчендә кәбестәне алып бетерергә массовы. Безнең көнгә шул 3-4 гектар алалабыз, 200 кеше. Кәбестә җыю белән проблема булмаса да, Биектау районы авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге хәзер орлыкка дигән кукуруз өчен борчыла. Кукурузның орлыкка алу влажности зуррак. Аның бүгенге көндә менә үлчәдек без 52-57% чыганың влажности. Шуңа күрә бу культура, наверное, өлгермәс дип уйлыйбыз без. Кукуруз республика буенча әле 5000 гектарда гына суктырылган. Бу барлык мәйданнарның нибары 6% дигән сүз. Дымлылык кимемәсә, шактый терлек азыгына китәргә мөмкин. Сөт арттыру өчен файдаланылачак. Ул зерна барыбер безнең кукурузның яшел массасы белән траншега салына.
Һәм журналист күп булганлык белән ул кукуруз селосының туклыгы күпкә күбрәк була, әйбәтрәк була. Кукуруздан уңыш начар түгел, аны җыюга иң беренче булып Чистай, Әлки, Алексеевский районнары кереште. Яңгыр яумаган арада бу атнада балык бистәсендә дә басуга чыктылар. Бәяләрен алучы бар, ансы әле конкретно сөйләшеп үтмәгән. Тош баржы белән чыгару исәбендә. Дымлы һава көнбагышка да файдага түгел. Быел республикада аны 20 000 гектарга күбрәк шәшкәннәр иде. Табышлы культура дип. Дөрес, кайбер районнарда көнбагышны кыр вакыт тавык җыярга керештеләр. Быел беренче тапкыр чәчтек без бу культураны көнбагышында бу 1042 гектарда 18дән артык 1 гектарга чыга урожае. Уңышы. Шуңа күрә инде менә шулар буенча где-то 12-15% монда рентабель чыгарга тиеш. Чагыштырып караганда быел көнбагыштан уңыш узган елга караганда югарырак. Аны әле декабрь башына кадәр игәләр. Шуңа ниндидер нәтиҗәләр ясау иртәрәк. Шикәр чигендеренә килгәндә Татарстан татлы тамыр үстерү буенча Россиядә 6нчы урында, аны республикада барлык мәйданнарның 82%-ында җыеп алганнар инде. Уртача уңыш күләме 400 центнердан артык. Бу технологияны саклаудан да тора. Погодадан урлап алып эшләдек. Менә төнге бердә карыйбыз, интернетта да карыйбыз, төнге бердә яңгыр ява икән, 1 сәгать унда сибәбез, 2 сәгатьтә, 2 сәгать туры сипмичә торабыз. Нурлат районында шикәр чигендере 6000 гектар мәйданда үстерелгән. Хәзер аны ашыга җирле заводка ташыйлар. Алар якын тирә хуҗалыклардан үстерелгәнне дә алып бара. Быел 300 000 тоннадан артык шимал кабул итәргә планлаштырабыз. Тәүлегенә 3000 тонна шикәр чигендере эшкәртү бурычы куелды. Уңышны тир уңдыра диләр халыкта. Хәзер авыл хезмәтчәннәре бүгенге эшне иртәгә калдырмас өчен тырыша. Гүзәл Әлимова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бу атна Татарстанга беренче каргына түгел, юлларга яңа кагыйдәләр дә алып килде. ЮХИДИның яңа регламенты гамәлгә керде. Хәзер инспекторлар теләсә кайсы урында туктата, машинадагы һәркемнең документын тикшерә һәм видеога төшермәүне таләп итә ала. Инспекторларның вәкаләте артты, менә машина йөртүчеләрнеке кимеде. Бу үзгәрешләр артында ниләр тора? Фикер төрлелеген Ләйсән Сабирова тыңлады. Бампер безрәкләкте. Номер бөгелде. Машинасына зур зыян килмәсә дә, вакыт югалган, планнар үзгәргән, кәеф кырылган. Альберт бу көнне үзенең беренче авариясына эләгә. В течение 15 минут все это оформили. 15 минут эчендә юл һәлакәтен теркәделәр. Гаепле кешенең шуның белән эше бетте. Ә мин тагын 1 сәгать иминiyet компаниясына тапшыру өчен ЮХИДИның белешмә биргәнен көтеп утырдым. Эш озакка сузыла, шуңа да хәлне анализлагач, ГАИ бу белешмәдә ихтыяҗ юк дигән карарга килә. Справка, она лишь дублирует. Белешмә ЮХИДИ инспекторлары тарафыннан тутырылган бүтән документларны кабатлы. Юл һәлакәтендә катнашучыларга булай да беркетмә копияләре бирелә. Центробанк кертергә үзгәрешләр үзләренең регламентларына менә страховой компаниялар буенча. Чөнки бүгенге көннән дөрес буенча страховой компаниялар шул справканы сорарга тиеш түгел. Ләкин аларның регламентында ул справка язылган һәм алар сораячаклар. Хәзер электрон юл аша алынган һәм кагазга бастырылган ОСАГОда законлы. Нигә туктаттыгыз дип бәхәсләшеп тә булмаячак. Инспекторлар стационар посттан тыш теләсә кайсы урында документ тикшерергә булса да туктата ала. Шик туса салондагы һәркемнең документын сорарга мөмкин. Ул очракта аны тышлыксыз бирәсе. Видеодагы сул инде кагыйдә бозу санала. Тагын бер яңалык. Кагыйдә бозган очракта инспектор таныклыкны туктаткан урында алып кала алмый. Аны 3 көн эчендә үзеңә илтеп тапшырасы. Яңа регламентлар патруль машинасына да кагыла. Юл хәрәкәтендә катнашучылар хәзер аны ерактан күреп торырга тиеш. Әмма бу видеода кебек алар яшеренә дә ала. Они так прячутся. Постоянно за кустами там. Шулайда юл хәлакәте еш булган участокларда, таулы, урманлы, юл кискен борылган урыннарда кагыйдә бозуны кисәтү һәм фото-видео теркәү алып барылганда машиналарын яшерә ала. Кагыйдә бозу очрагын теркәү өчен автоинспекторлар хәзер төрле техник чаралардан кулланыла, хәтта мобиль телефоннардан да, әмма юл хәрәкәтендә катнашучылар тарафыннан яздыру җайланмаларын куллану пункты төшеп калды. Дөрес дип шотламыйм инде. Ничә безгә аларны снимать итәргә ярамый, алар безне снимать итәргә тиеш. Запрет юк. Бүгенге көндә безнең бар закон о полиции, һәм ул закон о полициядә язылган. Водительләр һәм кешеләр сотрудникларны тикшерергә мөмкин. Одно из самых важных изменений. Тагын бик җитди үзгәреш, элек вакытлыча урнаштырылган юл кагыйдәләре зонасында фото-видео теркәү җайланмалары кую тыелган иде. Хәзер ул пункт юк һәм хукукый бушлык барлыкка килә. Сколько едешь на КамАЗе? Всю жизнь ездил. Давай документ сюда. Не будешь ездить, все,
Яңа регламентлар инспекторлар үз аңында үзгәртергә тиеш. Әйтик, булай дөрфасиләшкән өчен Чистай районының баш инспекторы җаваплылыкка тартылган иде. Яңа кагыйдәләр нигезендә ЮХИДИ инспекторы итәгатьле аралашырга тиеш. Лейсан Забирова, Александр Лобанов, Данил Филатов, Әмир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Юлда төрле хәлләр булгалый, кадак каләгә торганнары да. Аларын инде Данил Сафаров туплады. Исәнмесез. Россиянең авыл хуҗалыгы министры Александр Ткачев Путинны көлдерде. Германия дуңгыз итен Кытай, Индонезия, Япониягә күпләп сата дип хисап тотты ул. Президент исә нытыкны диккать белән тыңлаган булса кирәк. Индонезия мусульман иле, анда дуңгыз ашамыйлар дип төзәтте. Допустим, Германия 5,5 миллиона тонн в год производит свинины, из них почти 3 миллиона на экспорт во все страны. И прежде всего Китай, Индонезия. Хорошо. Иң кызыгы Ткачевның җавабы. Индонезияны ул тиз генә Көньяк Кореяга үзгәртте. Үзе әйтмешли, какая разница? Южная Корея. Какая разница? Будут есть. Министр президентның кәефе шапшакка туры килде бугай. Юкса балалар шахатасы өчен ләгер иде үзенә. Ә булай көлеп кенә уздылар. Моңарчы сәяси майданда көлдерүче роле буш түгел иде. Аны инде ничә еллар Жириновский били. Бары тик ул гына үзенең экстравагант фикерләре белән ил башын көлдерә ала иде. Әллә Ткачев Жириновский амплуасын тартып алырга җыенамы? Ә безгә нәрсә? Жириновскиймы, Ткачевмы? Какая разница? Татарстан таможнясы Америка доллары исенең имитаторын сатып алмакчы. 10 000 сумлык тендерда җиңүче инде билгеле. Акчаның исе килми диләр. Килә икән. Бу матдәне таможня этләрен өйрәтү өчен алалар. Бәхетле этләр. Күп кенә кеше долларны кулында да тотканы юк. Исе турында әйтмим дә инде. Ә бу этләр валюта белән генә эш итә. Аның каравы, гади кеше яңа акчаларга ия булды бу атнаны. Базарда 200 сум сдача бирсәләр, полициягә чапмагыз. Яңа 200 һәм 2000-лекне милләттәшебез Сахибзадә кызы үзе тәкъдим итте. Хәтерлисезме, купюрада урын алырга Казанда дәгъва кылган иде. Откан булсак, адымнарда сюжет эшләгән булыр идек. Ә булай кадак кына. Әллә казанлылар рәнҗеше төштеме? 2000-лекнең рәсемендә хаталанып Сахалинны материкка кушып куйганнар. Олы ярга хәзер су аша йөрисәләр юк. Һәр хәлдә 2000-лек акчаларда. Көз җитү белән армиягә чакырылу кампаниясе башланып китте. Чыгарылышыбызны армия белән бәйле якты, игелекле видео белән тамамлыйсы килә. Светофорда туктап торганда солдатлар тиягән йөк машинасына башта бер җәяүле аша ургыта, аннары күрше машиналардан да күчтәнәчләр ява башлый. Солдатларның рәхмәттән башка сүзләре юк. Рәхмәт әйтеп өлгерә алмыйлар. Гадәттә видеорегистраторга төшерелгән игелеклелек очраклары берәр җанлык белән бәйле була иде. Бер шофер юлда пси баласын коткара, икенчесе каз бабкәләрен яки чебешләрне юлаша чыгара. Бу видеода менә солдатлар. Хәер, алар да бит кемнеңдер баласы, кемнеңдер чебеше. Бу атна кадакка кирерлек кенә түгел, сәяси майданга ычкын үстәрлек яңалык талып килде. Мартта узачак президент сайлауында катнашырга теләүче беренче кандидат билгеле. Ксения Собчак бернинди сәяси программасыз, әмма барысына да каршы шигары белән сайлауга бара. Шулай да була. Ил күләмендә бу иң күп сүз, бәхәс уяткан темаларның берсе. Собчак президентны күз алдына китердегезме? Әйтик, халыкара дәрәҗәдәге очрашуларда катнашуын, яисә илнең хәрби үсеш программасын кабул итүен. Русларның светская львицасы Дом-2 блондинка в шоколаде шоуларын алып барган кызның бу адымын ничек кабул иттеләр? Һәм аның мөмкинлекләрен сәяси даирәдә ничек бәялиләр? Меня зовут Ксения Собчак. Мне 36 лет. Ксения Собчак үзенең президентлыкка барырга теләвен беренче итеп шушы роликта күрсәтте. Кухняда тамбой стилендә киенеп, әллә хуҗабика роленә керергә тырышуымы, әллә әни ролендә тик бер шигар белән. Барысына да каршы. Ксения Собчак, кандидат против всех. Күрәсең, Собчакны президент итеп күз алдына китерү күпчелек өчен шул кадәр кыен, әлегә ул шаярулардан арына алмый. Иван Ургант башлады. Незнание падежей не означает незнание жизни. Незнание жизни не означает незнание знания. Против всех, да не всех. Татарстанда иҗат ителгән Чәкчәк Собчак җыры да шул көннән соң яңа яңгыраш алды кебек. Тагын бер хаос, фарс,
мәгънәсезлек дигән ниләрне. Артистлар моны бары шоуды Нияз Игламов Собчак алып барган Дом-2 реалити шоуның дәвамы итеп кенә күрә дөньяда Ксения барлыгын ил халкы заманында нәкъ шул программа аша белгән иде. Почему ты постоянно задаешь вопросы? Потому что я задаю вопросы умнее, чем ты. Извини, Да, пожалуйста. конечно, да. Соңрак төрле шоу тамашалар алып барды, конфит тормышын күрсәткән программалар яздырды. У вас есть уникальная возможность подсмотреть, как я живу. Как я, блондинка в шоколаде. Зарусь, усрусь. Репутациясы нормаль. Кияүдә бала үстерә, бер кеше дә яшь вакытында тәртипле булмый. Әби патша Екатерина икенче җилбәзәк кенә түгел, аннан да яманрак иде әле. Наркоман да түгел ул. Ул инде светская львица, аның инде анда бик күп теге сияркәләр, аның фәлән, аның шәхси тормышы, аның байлыгы бик күп кешедә ниндер теге начар хисләрне уята. Собчакның бу адымы Россия президенты белән килештерелгән дигән сүзләр дә йөри, әмма ике якта моны кире какты. Президенттан да бу хакта бер генә сорамадылар. О том, что она собирается баллотироваться, я слышу первый раз. Ксения Собчак Санкт-Петербургның беренче мэры Анатолий Собчак гаиләсендә туа. Владимир Путин аның командасында эшләгән гаилә дуслары. Тик соңрак 2011 елда ул хакимияткә каршы чыга, оппозиция ягына күчә. Мы должны влиять на власть. Ксения Собчак. Без аны президент итеп күрә алабыз. Чөнки ул яхшы лидер. Кирәкме Собчак безгә? Безгә кирәк Путин. Мне интересно, что будет, как она себя поведет. Мотор хатындыр инде. Шунда дөресен әйтәм. Ну, президент булырга әле әзер түгел. Өлкәннәр хупламый, ә яшьләр уңай карый. Собчакның президентлыкка баруы сайлауга килүчеләр санын арттырачак диючеләр бар. Сайлауда катнашучылар күбәячәк. Либераль даирәләр, ниндер бер ирек, иҗат дөньясы, шоу-бизнес белән кызыксынганнар, Instagram публикасы сайлауларга килергә мөмкин. Собчак президентлыкка баручы беренче хатын-кыз түгел. Моңа кадәр 2000 елда Элла Памфилова сайлауда катнашып 1% тавыш җыйган иде, ә Ирина Хакамада 2004 елда 4%-ка якын сайлаучысын туплады. Тик Собчак сайлауның ветераннары, соңгы чирек гасырның сәяси майданыннан китмәүче Владимир Путин, Владимир Жириновский, Геннадий Зюгановка җитди көндәш була аламы? Бу политический шоу дип әйтәм мин. Минемчә, аның ниндер зур шанслары юк. Бу турыда әйтергә кирәк. Ниндер каршы тавыш бирүчеләр булыр әлбәттә. Иң зур инде 1% җыячак дип уйлыйм. Ләкин шундай бер бар. Собчакка тавыш биреп, әйтик, протест формасында да булган кандидатларга, билгеле кандидатларга инде тавыш бирә алырлар дип уйлыйм. Ничә процент җыер микән? Ансы мөһим түгел. Чөнки ул Навальныйның тавышларын алырга тиеш, чөнки Навальныйны президент сайлауларга катнаштырмыйлар, шуңа күрә аның теге спойлер дип әйтәләр. Спойлер булаларак Собчак катнашырга тиеш. Моңарчы сәяси программасы сайлауга чыгучылар юк иде, хәзер бар. Собчак дөрес ул Россиянең нинди булырга тиешлеген үз мөрәҗәгатендә җиткерде. Сайлауларны демократик төсмер бирер дип уйламыйм мин. Ул инде дә булса бер экзотик төсмер бирә, әмма ләкин ул экзотиканы демократия дип әйтеп булмый. Инде ул программа белән чыгар. Нәрсә дә әйтә алмыйбыз. Шайрулар дәвам итә, шул арада Максим Галкин Собчакны президент итеп күзаллап, аның командасы нинди булачагын бәян итте. Если Ксения президент, то Ксения Бородина премьер-министр. Девочки могут заседать прямо на Красной площади. Там тоже есть свободное место, они привыкли. Бөтен сайлау интригасы әлегә ярым шаярудан ерак китмей, барысы да декабрьдә билгеле булачак. Нәкъ шул вакытта кандидатлар теркәлә башлый. Сайлау 18 мартта. Аңа кадәр Собчакка 2 миллион имза җыярга кирәк. Многие предлагают... Айза Шаймарданов, Ильшат Мухаммадов, Ринат Сафин. Яңа гасыр каналы. Үзе китте, әҗрләре яши. Әҗрләрендә моңнары, хисләре асылым. Бу атнада татар җәмәгатьчелеге Әлфия апа Авзалова истәлеген яңартты. Сагыну, Яңа гасыр каналы һәм Болгар радиосы командасы әзерләгән җырлы зур тамаша. Никадәр сагынуларын, концерттан алган тәэсирләрен аңлатыр өчен бер факт китерү дә җитә. Залдан чыгып кинергә төшкәч, халык файда ак чәчәкләрен сузып җибәрә. Татар җыры ел премиясе башкаларның сольный концертлары бер читтә торсын. Тамашачы күңеленең иң нечкә кылларына кагылып үтәр өчен оештыручылар нинди алымнар сайды һәм җырчылар нидән баш тарта. Айгөл Бәдретдинова. Казан мин ятимне кайнар кочагына алырмы? Сәхнә ачылып китте, һәм бер кичкенә генә кыз төенчек тотып кулына Әлфия апа образын чагылдырды һәм китте фонограмма Әлфия апаның Гөлҗамал җыры.
Менә минем монда Костеннәр чыкты. Халык артисты Венера Ганиеваны кичәнең башланышы тетрәндергән. Менә Әлфия Павзалованың яшь чагы. Ул төенчек тотып Казанга килә. Ә менә аның инде танылган эстрада җырчысы булган мизгелләре. Гел мине уйлап йөрмә, гел мине уйлап йөреп син концертны үзә күрмә. Концерт барган вакытта bütün жизнь в один миг диләр, русча әйткәндә, прошла перед глазами. Шул кадәр югары ноктада оештырылган, режиссер ягыннан бик көчле куелган. Бу концертка килгәч, концерт башлангач, еламыйча мөмкин булмады. Әлфия тормышыннан театраль өзекләр җырчыларның яңа образга керүе, легендар җырчыны кабатламас, шул ук вакытта аның хисләрен кичерү өчен алар репетиция арты репетиция уздыра. Халык көчле алкышлар белән җавап бирә. Димәк, 4 сәгатьлек тамаша бер сулышта кабул ителгән. Ишек алдында басып торганда, мин күрдем, мин шаккаттым. 1.25% картлар иде. 50-дән артык яшьләр иде. Шуңа шаккаттым. Сире гади ияләшенгән концерт урынына режиссер яңа формат тәкъдим итә. Одна из задач концерт форматынан качарга тырыштык. Җыр бию белән үрелеп барган бәйрәм түгел, ә хәтер кичәсе үткәрү иде максатыбыз. Ә моңа Әлфия апаны якыннан белүчеләр һәм иҗатын сөючеләр ярдәм итә. Берничә ай дәвамында Болгар радиосында истәлек хатларын туплыйлар. Алар сәхнәдән яңгырый. Сәхнә артындагы ярыктан концерт карыйбыз. Әлфия апа җырлый. Тамашачыны 4 сәгатькә генә булса да Әлфия апа чырын алып кайту өчен Болгар радиосы командасы Әлфия апа белән бәйле бөтен архивны да күтәрә. Фото, видео, әдәбият. Шуның кадәр зур хезмәт. Ул видео архивларны карау, ул җырчылар белән сөйләшүләр алып бару, ул сценарийны язу, ул хатлар белән танышу. Әйдә ул чираттагы концерт дип кенә түгел, менә һәр кеше шушы командада эшләгән, үз җанын биреп, ташланып эшләде әлеге концертны. Без хатлар алай күп булыр дип уйламаган идек тә башта, ләкин инде менә концерт якынлашкан саен алар күбәя барды. Һәркемнең әлеге бүйек шәхес легендар җырчы белән бәйле хатирәсе истәлеге бар булып чыкты. Өйдә утырам, ишектә звонок шалтырады инде. Ачып җибәрсәм, минем ирем Рөстәм Хәйруллин, Әлфия апа белән басып торалар. Рөстәм остановкада күргәндә Әлфия апаны чемоданнар, сумкалары белән тиягәндә өйгә алып кайткан кыш көне бу. Иң җылы хатирәләрен дә яңартты тамаша, уникаль кадрларда бүләк итте. Монда бик оста экран файдаланылды, видео экран файдаланылды. Әлфия апа белән булган әңгәмәләр, аның җырлары һәм бу Әлфия апа белән залның бер ниндидер диалог эффекты тудырды. Бик тирән хисләр белән концерттан кайттык. Әлфия апаның үзе белән очрашкандай булдык. Экранда концертны ул үзе алып барды. Артистлар өчен дә, тамашачылар өчен дә бу bir яңалык булды. Әлфия апа бүйек бит ул. Шуңа күрә андагы утырган кешеләрнең әлбәттә мин җырлаган вакытта берничә кешенең күзендә яшь күрдем. Ел аттылар да, моңландырдылар да, шигырь юлларында салдылар. Бу кичне яраткан тамашачысы яңадан Әлфия апа концертында булды. Җырчы язмышы, аккыш язмышы, еракта калган яшьлек авазы. Санама кәкүк, санама еллар агыш. Синең җырларың, синең язмышың. Айгөл Бәдретдинова, Ләйсән Сабирова, Марат Сәйдгәрәев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Узып баручы атна шундый вакыйгалар белән истә калды. Киләсе шимбә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.